Хорошо, вот в альметьевские носки есть. Аяк киемнәр турында сөйләшү очраклыгына түгел, Чистайда эшләп килүче оешма үз продукциясын тәкъдим итә. Аны президент та хуплады. Это безопасная обувь, надежная. Целый день попробуй ходить там в обуви, это же люди. Обувь обеспечивает защиту от нефти, масел, кислот, общих производственных загрязнений. Бүген яңгыраган тәкъдимнәр нефть, газ тармагын үстерү белән бәйле. Шуларның берсе торбаларны күгәрүдән саклау. Принцип защиты в чем заключается? Мы внутрь трубопровода через стандартные фланцевые соединения устанавливаем так называемый контактор. К нему подключены заменяемые протекторы или картриджи. Машина самолетларының тышын саклаучы катлам җитештерә торган оешма Татарстанда эшләргә теләк белдерде. Несколько уже машин КамАЗ-мастера прошли несколько тысяч километров ралли. КамАЗ-мастер — это многие новые технологии отрабатываются на этих спортивных машинах. Инде табигый газны заманча эшкәртүче җайланма кыйммәтле зур заводны да алыштыралар. Извлечение этана, извлечение шифалу из газа. Это интересный момент. Хөкүмәт йортында узган чарада яңгыраган тәкъдимнәр президентта да белгечләрдә дә зур кызыксыну уятты. Алар тагы бер кат фән ягыннан да, эш гамәл ягыннан да тикшереләчәк һәм киләчәктә Татарстанның сәнәгатен һәм икътисадын үстерүгә зур этәргеч ясарга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.